Быел май айында барыгызга да инде мәгълүм булганча Себер төбәгендә яшәүче халкыбызның татар авыллары безнең су ташкын аркасында зыян күрделәр, зур фаҗига булды. Су астында калучы татар авыллары бар. Менә бүгенге көндә инде су китте. Хәзер әлеге татар авылларын торгызу, төзекләндерү эшләре алып барыла. Бу Омск өлкәсенең Ибәркүл, Әшеван, Төмәртәк татар авыллары олы Үсешим районына керә торган татар авыллары иң беренчеләрдән булып Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Тутугаев Мушахрази җитәкчелегендәге делегация әлеге татар авылларында булды. Халык белән аралашты, аларның мөрәҗәгатьләрен кабул итте һәм чираттагы Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылган гуманитар ярдәм 20 тонналык фуру машинасы, йөк машинасы, азык-төлек белән, ризыклар белән гуманитар ярдәм буларак бүген юлга чыгачак. Әлеге йөк машинасы дүшәмбе көнне әлеге татар авылларына барып җитәчәк. Әлбәттә бу әлеге эшләрнең үтешсез рәвештә, даими рәвештә алып барылган эшләрнең бер өлеше һәм инде бу мәсьәләдә татар дөньясы бергә булып, бердәм булып, әле ул эшне әлбәттә дәвам итәчәк.